Татарстанлыларны солымнар түләүне онытмаска чакыралар. Узган ел өчен физик затларга миллек, җир һәм транспорт солымнарын 1 декабрьгә кадәр түләргә кирәк. Мәскәү өлкәсеннән, Тулыдан яки Түбән Новгород шәһәрләреннән алынган солым хатларыннан куркырга кирәкме? Быелгы солым системасында нинди үзгәрешләр булган? Әлеге һәм башка сорауларга бүген студиябыз кунагы Татарстан Республикасы буенча федераль солым хезмәтенең 5-нче районара инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин җавап бирә. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Мөнир әфәнде. Исәнмесез, хәерле көн. Без елы буе тугарылып биргәннән соң, ел азагында искә төшерәбез салым түләргә тиешлегебезне. Тынычлыклар өчен әлбәттә салымны түләргә кирәк һәм хөкүмәт белән шаярга ярамый икәнен дә беләбез без, әйме? Шуның өстенә бит әле тагын ел дәвамында бу салым өлкәсендә яңалыклар да өстәлә тора. Менә шу кешеләрне шул нәрсәләр куркыта. Бу елгы яңалыклар турында таныштырып китсәгез иде бүгенге тамашачыларыбызны. Без елга бер тапкыр милләтнекә салымнарны исәпләп салым түләүчеләргә җиткерәбез. Һәм инде аның түләү вакыты 1 декабрьгә белгеләнгән. Бу ел милләтнекә салымнарын 2022 ел өчен түлибез. Һәм инде без ел башында теркәү үткәрүче оешмалардан алабыз хәбәр, кем исемендә үткән елда нинди милек-милкәт теркәлгән булган. Шул турда хәбәрне алып, без һәрбер салым түләүчегә исәпләп җиткерәбез. Әлеге эшне бу елда башкардык һәм бүгенге көндә салым түләүчеләргә әлеге түләү хәбәрләре җиткерелде. Түләү хәбәрләрен алганда без алырга мөмкин Россия Федерациясенең төрле шәһәрләреннән монда борчылырга һич тә кирәк түгел, чөнки бу махсус эшләнгән шундый эш безнең Россия Федерациясе күләмендә махсус үзәкләр эшләп килә һәм әлеге эшне җиңеләйтү уңаеннан, чөнки бу бик күп хезмәт таләп итә торган эш, исәпләп җиткерү. Без аларга җибәрәбез электрон рәвештә менә шушы хәбәрне. Алар шушы үзәкләрдә хәбәрне кәгазьгә бастырып, аларны конвертларга салып, почта бүлекчәләре аша җибәрәләр. Һәм яңалык дигәндә менә без элекрәк җибәрә идек салым исәпләгәндә, әйтик транспорт, милек, төрле салымнар, төрле салымнар исәпләнәләр. Әгәр дә физик зат исемендә андый милетләр теркәлгән булса, һәрбер салымга аерым квитанция беркетелә иде 1 ел элек. Шулай бит. Хәзер инде безнең технологияларга китү заманы шулай бит. Хәзер кәгазьдә квитанцияләр җибәрмибез. Без инде аларны алыштырдык штрих-код белән. QR-код дип әйтәбез. Шулай бит инде менә анда бар ул күренгән. Ягъни безнең түлисе салымнар һәрберсе менә шушы штрих-код эченә электрон рәвештә беркетелгән була инде. Беркетелгән. Элекке безнең һәрбер салымга һәрбер аерым штрих-код бар иде анда. Әгәр эчтерле салым исәпләнгән булса, эчтерле штрих-код белән килә иде түләү хәбәре. Хәзер игътибар итсәк, менә бу елдан башлап бары тик бер генә штрих-код анда. Һәм алар шунда бергә җыелган булып чыга. Бергә җыелган булып чыга. Ягъни физик затның транспорты, милеге, җире бар икән, алар һәрберсе аерым-аерым салым исәпләнәләр һәм бердәмләшеп гомуми суммада менә шушы штрих-кодка электрон рәвештә беркетелә, шуның аша түлисе була. Безне телевизор караучыларыбыз арасында ешкына шундый сораулар да килә. Без пенсиядәге кешеләргә дә менә шундый түләү кагазлары килә. Дөрес микән ул? Без түләргә тиешме һәм нинди салымнарга безгә өстенлек бирелә яки анда ташламалар бар дип сораучылар һаман да табылып тора. Сез инде аңлаткан идегез аны бер мәртәбә. Без аны ел сайын катлап торабыз, чынлап та сораулар туа. Ул бар. Безнең пенсионерлар милек салымнарыннан азат ителәләр. Алар һәр даим азат ителеп килде. Ләкин менә без инде 2015 елдан кадастр бәясенә күчкәннән соң пенсионерлар шулай исемлектә калдылар. Алар бер кайда китмәде. Алар ташламага ия, ләкин монда әз генә үзгәреш кертелде. Алар тулайым азат ителми, бер төрдәге бер милектән азат ителә. Монда инде тигәл итеп әйтсәк, пенсия яшендәге кешеләр безнең азат ителәләр бер йорт салымыннан, шуңа истәп бер фатир салымыннан, шуңа истәп бер гараж салымыннан, һәм инде шуңа истәп 6 сотый җир салымыннан азат ителәләр. 6 сотый гына, әйме? 6 сотый гына, һәм 6 сотый гына бер генә җиргә ташлама каралган. Әгәр дә аның берничә җире бар икән, монда 6 сотый җир менә азат ителә, калганнары тулысынча түлисе була гомуми нигездә. Транспорт салымы? Транспорт салымына килгәндә пенсионерларга ташлама каралмаган. Анда безнең инвалидлар, беренче-икенче группа инвалидларга каралган, Бөек Ватан сугышында катнашучылар яисә ветераннарга каралган, аларга да әле анда тулайым азат итү каралмаган. Монда безнең беренче-икенче группа инвалидлар каралган бер транспорт чарасына, әгәр дә автомобильнең егәрлеге 100 ат көченә хәтле булган чиракта. Инде Бөек Ватан сугышында катнашучылар, алар бер автомобильгә, аларның егәрлеге 110
6 кешеннән артмаган очракта. Әгәр дә алар исеменә берничә автомобиль теркәлгән булса, берсенә генә ташлама бирелә, калганнарына гомуми нигездә түләнелә. Бу очракта инде без әле пенсионерлар дип әйтеп киттек, алдарак пенсия дигәндә безнең бит әле пенсия алдындагы яшьтәге кешеләр дә бар. Һәр яңа категория безнең яңаша пенсиягә чыгу юлы белән. Ул инде предпенсионер дип әйтәләр. Аларга да кагыла инде. Аларга да менә пенсионерларга әйтеп киткән менә ташламалар пенсия яшендәге алдагы кешеләргә дә кагыла. Бик зур рәхмәт җавапларыгыз өчен, аңлаешлы җавапларыгыз өчен. Инде тамашачыларга, бүгенге караган тамашачыларга кышкы төннәрдә иркенләп, тынычлап җыклыйбыз дип әйтсәк, 1 декабрьгә кадәр салымнарын түләп бетерергә кирәк. Исәнлектә күрешик. Исән саулык.